Эфирда яңалыклары вакыты, студияда Лейсан Галиева. Исәнмесез, бүгінгі шығарылышының төп темалары. Коррупцияга каршы көрәш. Әлмәт районында узган елны ришвәтчелек буенча законнарны бозуның 600 очрагы ачыкланган. В ходе проведения контрольных мероприятий уделено внимание нарушениям, в которых могут присутствовать коррупционные признаки, в том числе аффилированность и личная заинтересованность должностных лиц. Алдана күрмәгез. Пенсионер хатын кыргылдарларга 500 000 сумга якын акча биргән. Плачет мамуля, я попала в аварию, меня сбила машина, ехала девочка, и она повернула в сторону и разбила свою машину сама. Меня в больницу положили. Яңа кадрлар, музыка клияты студентлары дипломлы булды. Республикабызның мәдәният өлкәсе 41 яңа хезмәткәр белән тулыланды дигән сүз. Башкарма комитетта коррупцияга каршы көрәш өчен координациялау комиссиясе утырышы узды. Анда комиссия әгъзаларыннан тыш хукук саклау органнары вәкилләре хезмәттә үз-үзеңне тоту таләпләрен үтәү һәм мәнфәгатьләр конфликтын җайга салу комиссиясе әгъзалары, район башкарма комитеты идарәләре һәм бүлекләре, ведомство буйсынуындагы учреждениеләр җитәкчеләре һәм авыл җирлекләре башлыклары катнашты. Әлмәт муниципаль районы контроль хисап палатасының 2024 елда һәм 2025 елның узган чорында муниципаль оешмаларның финанс хуҗалык эшчәнлегенә хокук бозучыларны ачыклау буенча эшчәнлеге турында палата рәисе Гөлнара Насыйбуллина чыгыш ясады. Ул хәбәр иткәнчә, 2024 ел башыннан коррупциягә каршы законнарны бозуның 600 очрагы ачыкланган. Хокук бозуларны бетерү максатларында 54 күрсәтмә һәм карар кертелгән. Тикшерү нәтиҗәләре буенча 12 вазифа-изат административ җаваплылыкка тартылган. Ә җәмәгать судьялар тарафыннан 8 вазифа-изатка штраф салу турында 12 карар чыгарылган. Норматив хокукый актлар проектларына 117, район һәм авыл җирлекләре бюджетлары проектларына 206, шулай ук муниципаль программалар проектларына 9 экспертиза үткәрелгән. Аларның нәтиҗәсендә хокук бозуларны бетерү буенча тәкъдимнәр җибәрелгән. Финанс бюджет палатасы рәисе урынбасары Рәфис Ризванов 2024 елда бюджет акчаларын максатчан куллануга эчке муниципаль финанс контроль кысаларында үткәрелә торган чаралар белән таныштырды. Татарстан Республикасы финанслар министрлыгы белән үзара хезмәттәшлек турында килешү кысаларында 5 учреждениягә карата 64,7 миллион сумлык финанс бозулар ачыкланган. Контроль чаралар нәтиҗәләре буенча учрежденияләргә һәм Әлмәт шәһәр прокуратурасына җибәрелгән тәкъдимнәр чыгарылган. Районның 6 муниципаль учреждениесе һәм 1 муниципаль берәмлегенең финанс хуҗалык эшчәнлеген планлы тикшерү нәтиҗәсендә 81,2 миллион сумлык 85 төр җитешсезлек һәм хокук бозулар ачыкланган. Бөгелмә полицейскийлары машине кушуу буенча пенсионердан акча алган таксистны тоткарлаган. Вьетнамда яшәүче кызын ялган бәладән коткарган өчен пенсионер курьерга $3000 һәм 250 000 сум биргән. Тулырак Бөгелмәдәге махсус хәбәрчебез Айгөл Шәрәфиева материалында. Зыян күрүче мошенникларга гомуми суммада 500 000 сумга якын акча биргәнен сөйли. Акча тапшырганнан соң ул улына шалтыраткан, ә ул исә сеңлесе белән барысы да тәртиптә булуын хәбәр итә. Шуннан соң зыян күрүче ханым мошенниклар корбаны булуын аңлап полициягә мөрәҗәгать итә. Звонит дочь. Вьетнамнан кызым шалтыраткан иде, аварияга эләгүен әйтте. Башка машинага бәрелгән. Хәзер хастаханәдә. Акча бирмәсәң эш судка эләгә дип әйтте. Уздырылган оператив эзләү чаралары нәтиҗәсендә 25 яшьлек таксистны тоткарлаганнар. Ират үзенә заказ килгәнен һәм ул күрсәтелгән йорт янына килгәнен сөйләгән. Берникадәр вакыттан соң хатын-кыз алып чыккан пакетны алып, таныш булмаган кешегә тапшыру өчен Казанга таба юл алган. Әмма юлданы полиция хезмәткәрләре тоткарлый. По данному факту возбуждено уголовное. Әлеге факт буенча Россия Федерациясе җинаять кодексының 159 маддәсенең 3-нче өлешендә каралган җинаять составы билгеләре буенча җинаять эше кузгатылган. Хәзерге вакытта полиция хезмәткәрләре әлеге җинаятьтә гаеплеләрне ачыклауга юнәлдерелгән чаралар үткәрә. Айгөл Шәрәфиева, Ямяхин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе.
Россия Федерациясы территориясында мошенникларны ачыклау һәм туктату буенча хукук саклау органнарының гаять зур эшенә карамастан, аларның саны әлегә кимеми, мошенниклар халыктан акча урлауның яңа схемаларын уйлап табуны дәвам итә. 2025 елда Россия Ичке эшләр министрлыгының Әлмәт районы буенча бүлеге тарафыннан Россия Федерациясы Җинаять кодексының 158 маддәсе буенча 68 банк счетыннан урлау буенча җинаять эше кузгатылган. Узган ел белән чагыштырганда нәкъ менә ярты ел ішінде былтыр 93 җинаять теркәлгән. Дәүләт хезмәтләрен җимерүнең 272 маддәсе буенча 72 җинаять эше, мошенниклыкның 159 маддәсе буенча 363 җинаять эше кузгатылган. Халык арасында кыймалар урнаштыру буенча яңа кагыйдәләр буенча мәгълүмат таралды. Янәсе, соңгы елларда гадәтләнгән профнастил кыймаларны сүтеп алырга туры киләчәк. Белгечләр бу турыда мондый аңлатма бирә. Агымдагы елны кертелгән үзгәрешләр нәтиҗәсендә бакчачылык ширкәтләрендә күршеләр арасында кыймалар үтә күренмәле. Аның биеклеге метр ярымнан да артмавы шарт. Кайбер очраклар өчен 1 метр 80 сантиметрда рөхсәт ителә. Бу участокларда үсә торган үсемлекләргә күләгә төшеп зыян салынмасын һәм һава йөрсен өчен шулай тиеш. Менә урамга карап торган яктан кыйма томаланып куелса да рөхсәт. Әгәр дә күршеләрнең бер-берсенә дәгъвасы булмаса, ике арада да шундый кырылма ярый ди белгечләр. Кануннар үтәлсен өчен аларны белү зарур. Шуңа да төбәгебездә юлда йөрү кагыйдәләренә бала чактан ук өйрәтәләр. Даими уздырылып килүче акцияләр һәм махсус бәйгеләр барысы да халык иминлеге өчен эшләнә. Теннис сети тирәсендә бүген аеруча күңелле. Калабыз балалар бакчаларында тәрбияләнүчеләр велосипедта йөгереп узышу өчен җыелган. Үзе техника булса да утырып йөгертә торган бу терсәпит соңгы елларда балаларның яраткан уенчыгына әверелде. Моны юлда йөрү кагыйдәләрен өйрәтүдә инспекторлар да кулланмый калмый, әлбәттә. Цель этого мероприятия, во-первых, летний период разнообразить вот такие... Чараның максаты җәйге матур вакытта шөгыльләрне төрләндерү. Иң мөһиме балаларга да, алаларга да юллардагы хәрәкәтләрне булдырмый калу, төрле транспорт чараларында кагыйдәләрне төгәл үтәргә чакыру. И взрослые знали, как правильно, как грамотно кататься и на беговелах, и на велосипедах, и на средствах индивидуальной мобильности. Ярыш булгач, җылынлыкта алырга кирәк. Нәни әлмәтлеләр күңелле итеп күнегүләр ясап алгачтан, саклагач экипировка кидем. Номерларын эләргә дә онытмый стартка бастым. Раз, два, три, четыре, пять. Начинаю прилипать. Ярышны 46-нчы балалар бакчасы һәм юл хәрәкәте иминлеге территориаль бүлеге берлектә оештырды. Бу бакча нәкъ менә беговелларда шөгыльләрне үстерә. Очрашуда 7 балалар бакчасыннан 22 нәни катнашты. Алар 2 яшь төркемендә көч сынашты. 4-5 һәм 5-6 яшьлек балалар арасында фигуралы тиз йөрештә көчлеләр ачыкланды. Һәр төркемдә 1-нче, 2-нче һәм 3-нче урынны билгеләделәр. Нәни әлмәтләрнең һәрберенә бүләкләр тапшырылды. Радифа Нагманова, Рамин Базартдинов, яңалыклар вакыты Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Ахметов Амир из детского сада «Золушка». 46-й. Шустрый. Давай сюда. Беренче июньнән 2025-2026 уку елына нәни әлмәтлеләрне балалар бакчаларына урнаштыра башладылар. Бу эш 31 августка кадәр дәвам итәчәк. Быел Әлмәт шәһәре һәм районы мәктәпкәчә учреждениеләренә 1566 сабыйны кабул итү планлаштырыла. Шәһәрнең 54 балалар бакчасы 3 яшьтән алып 4 яшькә кадәрге 246 бала өчен үз ишекләрен ачарга әзер. Шуннан соң өстенлек 1 сентябрьгә 2 яше тулган балаларга биреләчәк. Алар өчен 769 урын каралган. Калган 551 урын 1 яшьтән 2 яшькә кадәрге сабыйлар өчен билгеләнгән. Ата-аналарга сайлауда юнәлеш табарга булышу өчен Әлмәт районы мәгариф идарәсе сайтында һәм балалар бакчасында буш урыннар саны турында тулы таблица урнаштырылган. Кабул итү процедурасы буенча сораулар буенча Әлмәт мәгариф идарәсенең 101-нче кабинеттагы белгечләренә сишәмбе, пәнҗешәмбе 8-дән 12 сәгатькә кадәр мөрәҗәгать итә аласыз. Белешмә өчен телефон 45 13 99.
Әлмәт музыка клияты мәдәният өлкәсен яңа кадрлар белән тулыландырды. Бирдә 10 музыка бүлеге үз карлыгачларын мөстәкыйль тормыш юлына азатты. Беренче һөнәри дипломнарын алган музыкантлар, аларның әти-әниләре, укытучыларның шатлыгын Рәдифә Нугманова уртаклашып кайтты. Общие фотографии на память. Әле кичәгенә бу егет кызлар музыка дөньясында тәүге адымнарын атлый иде. Бүген исә алар сәхнәдә үз дулкынлануларын яшерергә тырышып, шулай да горурланып басып тора. Алар уку йортының горурлыгы, 60 еллык тарихы булган көлиятнең уку алдынгылары. Также наши сборники. Также благодарность колледжа вручается. Мен бик шат, минем елысылар килә, көләсе килә. Минем рәхмәтем инде укытучыма Надежда Борисовна, минем космейстерга украинская гуринатовна. Мен аларга рәхмәтем әйтерлим, әти-әниемә. Әлмәт музыка көлияте төбәгебез өчен генә түгел, республика һәм бөтен илнең мәдәният учреждениеләре өчен дә сыйфатлы кадрлар әзерли. Бу хакта аларның уңышлары сөйли. Безнекеләр сәхнәдә тота белә, музыка белгечләрен укытып, милләтебезне дә үстерә. Мин бик шатланам кызым белән, чөнки ул бик тырыш дип әйтәсем килә. Безнең беренче мәктәпмездә, Әлмәтнең беренче мәктәбендә бик ишле билгеләрне генә кызыл диплом белән бетерде. Хәзер музыка колледжын кызыл диплом белән бетерде. Ул үзенең тырышлыгы дип уйлыйм. Чөнки минем дә ярдәм тигәндер. Аның укытучыларына рәхмәт әйтәсем килә. Быелгы чыгарылыш курс студентлары да калабызда активлыклары белән танылып өлгерде ди укытучылар. Алар әлбәттә һәр даим узучы төрле чараларның актив катнашучылары булды. Шуңа да төрле мәдәният учреждениеләре һәм Татнефть компаниясының рәхмәт хатларына лаек булучылар шактый. Егет кызларга изге теләкләрен Татнефть хәйрия фонды директоры Эльмира Газизова да юллады. Приезжайте, возвращайтесь, учитесь, развивайтесь, самореализовывайтесь. У вас огромные возможности и огромные горизонты. Көлият коллективы чыгарылыш курс студентларын бу мөһим вакыйга белән ихлас котлады. Алар һәркайсы уникаль талант иясе булган дипломлы белгечләргә бөек музыка мирасының бер өлешенә әверелүен теләде. Дипломлы белгечләр исә студент елларының хәтергә ныклап уелып калачагын вәгъдә итә. Отметить благодарственным письмом благотворительного фонда Татнефть, нашего активного участника проектов компании Татнефть, проектов города Булата Гараева. Сегодня Активное участие в проектах фонда, преданность музыкальному искусству, благодарственное письмо благотворительного фонда Татнефть вручается Гараеву Булату Ниязовичу. Һәрбер укытучыма бик зур рәхмәт. Мин шундый кеше булмас идем, укытучыларым мине өйрәтмәгән булса. Бик зур рәхмәт укытучыма, Әлфия Насыйховна Нургалиевага, бик зур рәхмәт. Рәхмәт колледжга. Горурлык һәм дулкынлану белән тулы белгечләрнең күбесе югары уку йортларында белем алуын дәвам итәргә яки мәдәният учреждениеләрендә карьера башлап, көлият традицияләрен саклап калырга һәм үстерергә планлаштыра. Быел Фәрит Яруллин исемендәге Әлмәт музыка көлиятен 41 студент тәмамлап, зур тормыш юлына аяк басты. Димәк, төбәгебез һәм калабызның, республикабызның мәдәният өлкәсе 41 яңа хезмәткәр белән тулыланды дигән сүз. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Һәм тагын бер мәгълүмат. Яшьләр көнен бәйрәм итү уңайнан 28 июньдә иртәнге 6 сәгатьтән 23 сәгатькә кадәр түбәндәге урамнар буенча хәрәкәт вакытлыча ябылачак. Радищев урамыннан Муса Җәлил урамына кадәрге Ленин урамы участогы, Радищев урамыннан Муса Җәлил урамына кадәрге Тимирязев урамы өлеше, шулай ук ишегалларыннан чыгу юллары белән берлектә Гагарин урамы да ябылачак. Җәлил, Белоглазов, Радищев, Лермонтов урамнар буйлап узарга мөмкин булачак. Моннан тыш җәмәгать транспорты хәрәкәте маршрутларда үзгәртеләчәк. Алар белән тулырак безнең социаль челтәрләрдә дә танышырга мөмкин. Юл чикләрен исәпкә алып, үз маршрутларыгызны алдан планлаштыруыгыз сорала.
Hürmetli tomoshachilarimiz, яңалыклар чыгарылышының тур трансляциясын сез ВКонтакте социаль шилтәренә кирип, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Моннан тыш сез үзегездә яңалыклар, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннарыгыздагы сылтама буенча күчәргә мөмкин. Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм мөһим яңалыкларны бергә булдырыйк. Бүгінгі шулар иде Милли Сангалиева һәм монтаж операторы Динара Гайнединова. Сезнең белән саулашабыз. Исән сау булыгыз.